Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимҗанова бүгенге программада. Алтын һәм бриллиантлар кара китергән зыян ярты миллион сум тәшкил иткән. Әлмәт полицейскийлары Ютазда яшәүче бер ир-атның җинаятьчелек гастрольләрен үзде. Нинди нечкәлекләр ачыкланды? Сукбай хайваннар өчен җимлекме яки корткычлар өчен капканмы? Кыю капкачын зоо ашхана буларак кулланырга ярыймы? Күршеләр бәхәсе. График шәйгә тәнәфес һәм хезмәт хакы, үзләре һәм әйләнә-тирә мөхит өчен файдалы эш, яшүсмерләр шәһәрне тәртипкә китерә һәм моның өчен акча да алалар. Ике зәркән кибетен баскан, ярты миллион сумнан артык зыян салган. Әлмәт һәм Бөгелмә зәркән эшләнмәләр сатучылары элек хөкем ителгән Ютазлы кулыннан зыян күргән. Хокук сакчылары тиз арада шикләнүчеләрне тоткарлый. Тулырак киләсе сюжетта. Бу бүлектә иң кыйммәтле беләзекнең бәясе 23 мең сум тәшкил итә. Тикшерү мәнфәгатьләреннән чыгып, фамилияләр, сәүдә нокталарының исеме яңгырамый, йөзләр күрсәтелми. Зәркән кибете директоры ул көндәге вакыйгаларны ачык хәтерли. Кибетнең эш ае күңелсез башланып китә. 30 июньдә җинаятьче бер хатын белән килә. Зыян күрүчләр фикеренчә, ул шулай ышаныч тудырырга омтылган. Икенче көнне инде ул үзе генә килә. Сатучыдан сайлап алынган беләзекне күрсәтүен сорый һәм кулына киеп карый. Соңрак аны алып кача. Тикшерү материалларынан күренгәнчә, карак шунда ук якындагы ломбардка юнәлә. Урланган әйберләрне ул җинаяттан соң 10 минут үткәч үк сата ала. Нефтчеләр урамындагы комиссион кибеткә кадәр нәкъ менә шушы вакыт эчендә барып җитәргә мөмкин. Анда ир-атка 18 мең сум акча бирәләр. Шулай итеп, Әлмәттә аның эзе югала. Аның каравы Бөгелмәдә табыла. Бу ир-ат Бөгелмәдә зәркән салонына керә һәм аннан 20 алтын беләзек күрли. 2 браслетны ломбардка тапшырырга өлгерә. Нәтиҗәдә җинаятьчене тоткарлыйлар, әмма инде башка шәһәрдә. 4 июльдә оператив чаралар үткәрү барышында Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре шикләнүчене Чаллы шәһәрендә тоткарлады. Ул 33 яшьлек бер кайда эшләмәүче, моңарчы берничә мәртәбә җинаять җаваплылыгына тартылган Ютаза кешесе булып чыкты. Тоткарланучы үзенең җинаяткә катнашы барлыгын тулысынча таныды. Хокук сакчылары материалларынан күренгәнчә, тоткарланучының элегрәк тәмилек җинаятләре өчен җаваплылыкка тартылганы билгеле. Гастрольләре вакытында ир-ат биографиясенә тагын 2 җинаять эше җәлеп ителә. Беренчесе Әлмәттәгесе өчен талау мандәсе, икенчесе өчен зур күләмдә урлашу буенча эшләр кузгатылган. Беренче маддә буенча 4 елга иректән мәхрүм итү каралган, икенчесендә аны ярты елга ирегеннән мәхрүм итәргә һәм 80 мең сум штраф түләргә тергән мөмкиннәр. Сукбай хайваннар өчен җимлек яки таракан һәм күсләр өчен капкыннар. Шевченко урамындагы 44-нче йортта яшәүчеләрнең шундый сорау борчый. Игелекле кешеләр кошларны, мәчеләрне һәм этләрне сыйлый. Аларның күршеләре мондый табынга вакытлар узу белән бөтенләй башка кунаклар, кимерүче һәм бүҗәкләр килер дип курка. Вот это вот нормально? Ну, ненормально. Здесь уже писали, чтобы не было этого. Ну, люди у нас такие. Шевченко урамындагы 44-нче йортта яшәүчеләр кошлар һәм йортсыз хайваннар өчен җимлек ясаган. Бу каурыйлы һәм 4 аяклы дуслар өчен ясалган ашхана турында хәтта күрше йортта яшәүчеләр дә хәбәрдар. Җирле халык сүзләренчә, кисәтүләр ярдәм итми, штраф салу турында алтакта кую да йомшак күңелле кешеләрне туктатмый икән. Берәү алтактаны кире кайтаруны сорап шәһәрнең онлайн берләшмәләре аша мөрәҗәгать иткән. Аны кайчандыр 7-нче ЖЭУ идарәче компания хезмәткәрләре урнаштырган. Кайберәүләр исә даими рәвештә кую янында азык калдыкларын калдыруда бернинди начарлыкта күрми. Рәмзия Габитова күп еллар шушы йортта яшәгән. Балачакта дуслары белән күгәрченнәр ашатканын бүген дә хәтерли. Дөрес, алар моның өчен ярмалар һәм ипи кулланганнар. Хәзер ул күченеп киткән. Шевченко урамындагы йортта әтисе яши. Аның янына көн саен килеп йөри. Рәмзия тәнкыйтьчеләр белән өлешә килешә. Кошларны бодай һәм икмәк белән ашату бер эш, кыйларның капкачларына калдык пыстык авдару бөтенләй башка нәрсә. Эпидемиологлар проблемага икенче яктан карый. Мондый җимлекләр үзләренә бик күп хайваннар җәлеп итә. Башта кошлар, аннан соң мәчеләр, алар артыннан этләр дә зак көттермәс. Торак район өчен бу җитди проблемага китәргә мөмкин. Служба Роспотребнадзора ведется еженедельный мониторинг за количеством. Роспотребнадзор хезмәте хайваннар һөҗүм итү дәвалау учреждениеләренә мөрәҗәгать итүчеләр буенча атна саен күзәтү үткәрә. Сукбай этләр һәм мәчеләрдән зыян күрүчеләр аеруча куркыныч тудыра. Аларда кытыру авыруы булырга мөмкин. Ул хайваннар һәм кеше өчен дә куркыныч, һәм бу авыру дәваланмый. Это заболевание, которое общее для животных или человека. И это заболевание не лечится. Әлегә Шевченко урамындагы 44-нче һәм 46-нче йортларның ишек алдында хайваннар тату яши. Этләр күгәрчен
исемнәр белән мәчләр акчарлаклар белән дус, барысы да уртак табын артына җыела. Әлеге гамәлдәге закон һәм кодексларның берсе дә олы йөрәкле шәһәрләр өчен турыдан-туры җәза бирүне күздә тотмый, әмма күңелсез күршеләр, тараканнар һәм күселәр барлыкка килергә мөмкин. Көненә 1 сәгать 5 көн эшлиләр, 2 көн ял итәләр. Соңыннан чәй каралган. Яшүсмерләр ракета клубында шулай эшлиләр. Балалар мәшгульлек үзәге ашам эшкә урнашкан һәм 1 июльдән инде эшкә дә керешкәннәр. Малайлар һәм кызлар ниләр белән мәшгуль һәм ни өчен каникулларда ял итмичә үзләренең беренче акчаларын эшли башларга булган. Әлеге микрорайонда яшәүчеләргә ярдәмгә ракета клубы яшүсмерләре һәм мөгаллимнәре килгән. Алар әлеге участокны тәртипкә китерәләр. Тәмәке төпчекләре, шешәләр, шу бүләннәреннән арындыргач, балалар мәйданчыгы уеннар өчен тагы да уңайлыракка әверелде. Перчатка һәм тырма белән коралланганнар арасында 24нче мәктәпне тәмамлаган Алексей да бар. Ул теннисеннән бәйсез булырга карар кылган, беренче акчасын эшләргә ниятли. Егетнең планнары зурдан, тиздән ул МЧС көллиятенә укырга керәчәк. Алексей инде 3 ел янгын гамәли спорты белән шөгыльләнә. Беренче хезмәт коллективында Виктория Шумкова да бар. Кыз өчен бу яңа коллектив түгел. Виктория барлык балалар белән дә таныш. Алар белән бергә яшүсмерләр клубына йөри. Мөгаллимнәр белән мәшгульлек үзәгендә документларын рәсмиләштергәннәр һәм 1 июльдән алар беренче эшләрен дә алган. Балалар көнгә 1 сәгать, атнага 5 тапкыр эшли. Беренче хезмәт хакы 4000 сум тирәсе булачак. Яшүсмерләр клубы мәшгульлек хезмәте белән беренче тапкыр гына хезмәттәшлек итми. Пандемиягә кадәр яшүсмерләрне эшкә урнаштыруда даими катнашканнар. Хәзер дә бу эшне дәвам итәләр. Ракета җитәкчесе сүзләренчә, нәтиҗәдән барсы да канәгать калган. Уртак эш шәһәргә генә түгел, хезмәт ияләренең үзләренә дә файдалы. Педагог буларак Зульфия Гайнуллина башта балалар үз эшләренә бикләнгән, яшьтәшләре белән аралашмайды дип искә ала. Вакыт узу белән егет-кызлар күзгә күренеп үзгәрә башлый. Бер-берләре белән уртак тел табып, хәзер дус тату мөнәсәбәттә яшиләр. Җыштыру эшләре тәмамлангач, балаларны уртак фото һәм сый көтте. Өмәне балалар һәм клуб мөгаллимнәре әлеге мәйданчыктан башлаганнар. Әмма микрорайонның барлык балалар комплексларын йөреп чыгу һәм аларда тәртип урнаштыру планлаштырыла. Алда әле 1 айга якын эш көтә. Изге Корбан бәйрәменә 1 көн калып килә. Әлеге уңайдан Исмаил хәзрәт Сингатуллин журналистлар белән очрашты һәм бәйрәмнең ничек узачагы турында сөйләде. Әлмәт шәһәренең үзәк мәчетендә төзекләндерү ремонт эшләренең кызган мәле. Димәк, быел да Гаит намазы пәйгамбәр васыят иткәнчә ачык һавада узачак. Намаз Алнас үзәк стадионында көтелә. Бу инде зур айырма булып тора. Әйтик инде башка елларга караганда шушы Гаитнең именно шушы әйтик инде саф һавада үтүе, чөнки бу мәчетнең төзелеп бетмәү белән бәйле түгел, гомумән динебезгә карый торган булсак, шушы халык белән бергә, гаиләләр белән мусульманнарның урамда, хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу заманында да шушы ул нидер бинада түгел, бәлки саф һавада укылу динебезгә караганда ул хәерле эшләрнең берсе. Коръән уку иртәнге сәгать 4-тә башлана. Соңрак бәйрәм котлаулары һәм вәгазьләре яңгыраячак. Коллектив намаз 4 сәгать 40 минутта көтелә. Хатын-кызларга ярыймы анда килергә ярамый, балаларга ярыймы, ярамыймы? Әлбәттә, динебезгә карый торган булсак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә торган булган, Гаит намазына килегез гаиләләрегез белән, балаларыгыз белән, һәм мин дә шул ук нисбәттән сезне чакырам. Хатын-кызларны да һәм балаларны да иратлар, әтиләр ияртып килсеннәр гаиләләрен һәм балаларын. Иртәнге 5-тән кояш баеганчыга кадәр корбан чалу өчен мәйданчыклар эшләячәк. Аларның берсе Экстрим парк территориясендә урнаша, икенчесен Абизнай урамындагы Тәскирә мәчете янында оештыралар. 10 июльдә бәйрәм шәһәр паркында дәвам итәчәк. Кунакларны сыйлар һәм күңелләүче көтә. Төштән соң сәгать 2 ярдларда Ассоль кафесында сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен бәйрәм узачак. Бу шушы бәйрәмне үткәрү ул мусульманнар өчен генә түгел, бәлки чит милләт халкы да анда килә, һәм без уйлыйбыз, бу безнең берләшүебезгә бер сәбәп була, һәм Аллаһ субханаһу ва тааля инде һәрбер гаиләдән, һәрбер кеше исеменнән кемнәрдән корбанлыклар чалына, Аллаһ кабуллардан кылсын. Озанкай ветераннар советы үзенең 50 еллык юбилеен каршы алды. Хезмәттәшләрен котлар өчен хәтта күрше республикадан да килгәннәр. Өлкән һәм актив буынны тәбрикләү тантанасында Илмира Шәрифуллина булып кайтты. Озанкай ветераннар советы оешуга 50 ел тулды. Шушы тарихи дата уңаеннан шәһәр стадионында юбилей чарасы үтте. Озанкай ветераннар оешмасы бул әйтер идем, иң яхшы арасында да иң яхшы урыннарның берсенә алып тора. Күркәм яшиләр, күркәм эшлиләр. Бәйрәмгә республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан, күрше Башкортстан республикасыннан бик күп кунаклар җыелды. Без моны Туймаздан килдек. Туймазда Туймазлар белән безнең Озанкай арасында, ветераннар арасында дуслык бик зур. Күп еллар без бергә аралашып яшибез, бергәләп менә шулай
зыйлышабыз. Районның алтын фонды булган өлкән буын кешеләрен юбилей белән котлап рәхмәт сүзләре яңгырады. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел. 1972 елда оешкан ветераннар советы район үсеше өчен күп хезмәт куйды. Бүген дә әле картаюны белмәс яшь йөрәкле өлкән буын кешеләре хәрәкәттә, сафта. Районда була торган бер генә чарада алардан башка узмый. Без инде менә тымтак ветераннары тоже бик матур яшибез. Художественный самодеятельностьтә нитәбез, катнашабыз. Аннан соң өмәләрдә катнашабыз. Аннан соң басу кырларда контрольлек итәбез, ындыр табакларында эшлибез, ярдәм итәбез көчтән килгәнчә. Менә шулай итеп матур итеп яшибез. Бәйрәм чарасына килгәндә ныклы әзерлек белән үтте ул. Районның 100дән артык башлангыч ветераннар оешмасы тарихи күргәзмәләр оештырдылар. Монда инде аз гына музейдан булган экспонатларны берничәсен бик борынгыларын алып килергә тырыштык. Монда инде безнең бер үзебезнең ветераныбыз борынгы традицияларны саклап, кәрҗиннәр үреп утырачак, бик матур итеп кәрҗиннәр үрә, шул хәтле казыялары барсында булдыра. Монда менә безнең егетебез Гыймаев Илнар рәсемнәр ясау буенча үзлектән өйрәнеп, шул хәтле матур итеп килештереп рәсемнәрне ясый. Азнакай районы ветераннар советы ярты гасыр дәвамында үз юлын салган, эшен күрсәткән республиканың дәрәҗәле оешмасы булып, әле тагын бик күп еллар хәрәкәттә булыр. Моның өчен аның ышанычлы нигезе бар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.